Ey şoför, şoför, tuturun turı, yollarına baqıt yağırın. Бигрәк күңелле таксист эләкте үземә. Артист кына буласы калган үзегезгә. Артист булмакчы идем дә таксист булып киттем шул. Сез ирегезгә сюрприз ясарга барасыз димәк. Үзара мөнәсәбәтләргә очкын кушып торырга кирәк диләр бит психологлар. Менә мин дә мәхәббәт учагыбызга ялкын истим дип йөрим әле. Күптән ял иткәнем дә юк. Уеннан уймак ясап, пожар чыгарып куя күрмәгез тагын. Киләсегезне әйтеп, ирегезгә шалтыратмадыгыз да менә. Нәрсә? Юк. Соңаны шалтыратып киләсеңне әйтсәң, бөтен кызыгы бетә бит инде. Тыныч кына, шыпырт кына килеп урнашам да, көтмәгәндә каршысына киләм дә чыгам. Глупость, бала чага уены. Бер генә иргә дә мондый сюрприз ошамаячак. Ә минекенә ошаячак. Минем ирем искәрмә шул. Башка ирләргә ошамаган. Яшь чакта әле. Без егет белән кызгына идек. Аны армиягә алдылар. Сагына башладым. Түзеп кенә булмый бит сагынуга. Хәбәр итеп тормадым. Килдем дә төштем янына. Эй, шатланганын күрсәгез. Хәзердә сагынып искә ала ул көннәрне. Яшь вакытта ул башка. Менә карап торганда, сез хатын-кызларны һич кенә дә аңламыйм мин. Үз башыгызга маҗара эзләп йөрисез. Романтик түгелсез. Шын җир кешесе. Сезнең хатыныгыз бармы? Бар. Менә хатыныгызга сюрприз ясагыз әле. Аңа шундый рәхәт булачак. Хыял канатында очып китәчәк. Артык очып йөреп, егылып төшәрлек булмасын. Ярар. Без сезнең белән дөньяга төрле күзлектән карыйбыз. Бары шул гына. Менә килеп тә җиттек. Бәхет izlәп киттем күкләрдән, мәхәббәтнең гомере кыска икән, вакытлыча янып күкрәүдән. Кире кайтмам диеп китмә икән, язганы булса кире кайтасың. Язмышларга язганы ялгышларның кыл уртасы, белмим кайдасы. Синнән киттем, онытырга теләп, калыр диеп барда үткәндә, соң аңладым яшәүнең мәгънәсен. Синсез читтә гомер көткәндә, кире кайтмам диеп китмә икән, язганы булса кире кайтасың. Бүген аркагыз күпкә йомшарган.
Мамықта етеміз әлі біз аны. Рахмат, Инсия ханым, қолдарыңыз бик та шифалы. Өмір бойы массаж жасап, шымарып біткен қоллар бет енді ол. Менің қолардан кімдер генә өтмәді енді. Министрларны, әлден еткен түрелерні, олардың хатынларын, сүйеркелерін барысында дәваларға туры келді. Сізнің кебек бір-бірсінің көзіне генә қарап тұрған парлар да аз келмей. Балаларыңыз бар мысың? Икеу, қыз да малай. Субханалла, субханалла, айтам бит, бар бит ул матур парлар. Хатынығыз еш, матур, шибәр, көз тимәсен өзігізге. Ужымға кіріп тығынып ерген мал көбініп үлә тұрған біздің ауылда. Ужым ізләп келген хатынлар ерлерден ғарық енді, ғарық мұнда, ғарық. Тегіде, хатынығыз кіріп қарап тұрсын, массаж жасаған, аның бір дейді yok. Бар бір сізді күтіп отыра бет. Қайтқаш кенендірер өзігізді массаж жасап. Рахмат, Инсия ханым, әйтірмін. Міне мен Самат, ял өтушілер артынан күзетіп ерейм де шақ қатам енді, міне шақ қатам. Хатынларымнан, ерлерімнен тәмам туйып, арып, мұнда келушілер бек көп бет, шақтый. Сымыр етім шында біргелеп, парлап, ял жағы келселер, мұхаббәтлері де яңарып кетейді. Менің білен келішесіздір бет. Хақ сөзлер. Бір-біріңнен шул қадар арығаш, неге бірге яшап ғөмір ұздырырға? Олай қырт кесіп тәйтіп бұлмай тұрғандар енді. Кімніңдір бала бәйлеп тұра, кімніңдір бәлә дегендей. Ғымыры бойы ғашық болып, яшаушылар сиректір шол енді ол сиректір. Әнем, менің білен сөйлесуге уақытың бар ма? Бар, кір қызым. Әнем, Нәрсе бұл? менің бір идеям бар. Меңа қаршы келмеске сөз бер. Ой, сеңа сөз бермей қора. Нәрсе ненде идея? Сен ял итерге кетесің. Қоя? Ял итерге. Таиландқа мы, Грецияға мы, онысы әлі түгел түгел. Ұныттың міне қызым. Менің бұлайда күннәрім, менің тұрмышым яллардан ғына тұра. Онасың бек білесің келсе, ял итер үшін біздің шифаханабыздан да яқшырақ орын жоқ. Әнем, неге жонды кересін, ә? Мен көптен кері енді қызым. Әміне, сендесің қарада өзгерішлер сезем. Көзлерің ялтырай башлады. Әлі мен айтам, менің қызым ғашық болған мәлі. Әнем, сенің яратқаның болды ма? Сен әтемді ярата едің ме? Шын-шынлап яратқаның болды ма? Бары ұлы мәхәбәттен генә сендей искиткіш бала туала қызым. Kireceğiz. İse misiniz? Mümkündür bit. Mümkün kireceğiz. Tanıyım sizni? Yürek ağırta benim gülgüne geliyorum. Yürekni bizde kardiyolog davalgı, emin terapevt. Kardiyolog kabineti mına bir bölüm arkalığına. Rafael Raşitovич benim yüreknin barı siz gine daval yalasız bit. Siz mene indi o Rafael Raşitovich'nin vaktalı sınıftaşı. Ne özü? Rahmat, Kamil. Eminim isimini siz bilesiz indi.
Бик шатмын. Нәк шулай шибәр итеп күз алдына китергән идем дә инде мин сезне. Рәхмәт. Камил. Нишләтәбез инде сезнең авыру йөрәкне? Бәлки миңа ясалма сулыш ясап карарга кирәктер. Минемчә ясалма сулышка әле иртәрәк булыр. Ясалма сулышка иртәрәк дисез инде алайса. Нишләргә инде миңа бу авыру йөрәк белән? Белгенә гәлимме? Сез бит табиб, сез белергә тиеш. Так, хөрмәтле пациент. Башта авыруыгызның тарихы белән танышыйк. Илнар. Хәерле көн, Айгөл. Исәнмесез, Илнар? Айгөл, сезнең тавышны ишетүгә минем кәефем күтәрелә. Миңа да сезнең белән аралашу бик рәхәт. Нинди матур көн бит, Ә мин бүген сезнең спортзалда шөгыльләнгәнегезне карап тордым. Сез шундый көчле. Читтән генә мине карап тордыгыз да китеп бардыгыз? Нигә яныма килмәдегез? Комачауламадым инде. Сез шундый тыйнак, Айгөл. Бар бит ул, гашык парлар. Мин дә сине кулларыма күтәреп алып, туйганчы бер әйләндерәсем килә. Бу хыялым сакламый тормышка ашыр дип уйлыйм. Әлбәттә, Илнар. Бары хыял канатларың гына сынмас. Кара әле без ничек җиңел генә сингә күчеп киттек. Сез мине аңлап җиткермәдегез, Айгөл. Бу кара хыял түгел. Мин Германиягә операция сорап документларым җибәрдем. Искиткеч. Димәк, өмет бар? Моны 10 ел элек эшләргә кирәк иде инде. Ул вакытта спорт мастеры дигән мактаулы исем булса да, материал яктан Германиядә операция ясарга мөмкинлегем булмады шул. Юлымда һичшиксез Германиядә давалануның кирәклегенә инандырырлык табибны да соңрак очраттым. Ә хәзер мөмкинчелегем дә бар, ярдәм кулы сузардай дусларым бар. Аллага шөкер. Дөрес аңласам, синең бу халәтеңә спорт гаепле. Мин бит альпинизмның ни кадәрле куркыныч спорт түры икәнен аңлап килдем. Моны да күкләрдә язылган тәкъдирем итеп кабул итәм. Эх, тауларның күңелгә ни кадәр рәхәтлек биргәнен белсәң иде син, Айгөл. Ни генә булмасын, мин ул көннәрне сагынып искә алам. Оптимизмга миңа синнән өйрәнергә кирәк. Миңа синең белән шундый рәхәт. Миңа да. Илнар. Ә синең яратканың булдымы? Туйыбызга 2 атна кала мин травма алдым. Туйга күлмәкләр, балдаклар алынган иде. Кунаклар чакырылган. Кәләшең? Реанимациягә яныма аның әнисе, ягъни әби булырга тиешле кеше килгән иде. Бердән бер кызларының язмышын инвалид коляскасындагы ир белән бәйләргә теләмәүләрен әйттеләр. Ул вакытта травма алуга караганда монысы күпкә авырга тоелды. Гафу ит, Илнар. Зыян юк, күптән төзәлгән яра. Аны да аңлап була. Тик шунысын гына аңлый алмыйм. 5 ел буе дуслашып йөргән кызны мин белеп бетермәгәнмен. Менә шуннан соң минем хатын-кызга, кешеләргә ышанышым бетте. Әфәнис Яруллинны гомер буе тәрбияләп караган Нурсия апаны кая куясың? Андый хатын-кызларда бик күп бит. Айгөл, үзем дә аңламыйм.
Сине күргәннән бирле минем дөньяга шанышым артты. Синең кебек ир егетне мин беркемгә дә алыштырмас идем. Әлеге менә шушы процедураларны узасыз. 3 көннән соң миңа яңадан керерсез. Рәхмәт. Барысы да аңлашыладыр бит, Дамир Кадирович. Аңлашылды. Характерлар туры килерме, юкмы, анысын белмим, ләкин мин үз эшемне тиешенчә башкарырга тырышырмын. Без сезнең белән уртак тел табырбыз дип ышанам. Мин дә шуңа өметләнәм. Бер генә сорау бирергә мөмкинме, Зөбәйдә Дамировна? Рәхим итегез. Сез кеүдәме? Менә моның сезнең дәваланыгызда бер катнашы да юк дип саныйм. Минем сезне каядыр күргәнем бар кебек. Гаҗәеп таныш күзләр. Һәр кешенең дә игезәге бар диләр бит. Бәлки сез минем двойнигымны очраткан булгансыздыр. Юк. Бу бөтенләй башка. Бу күзләрне минем каядыр күргәнем бар. Дамир Кадирович, сез үзегезнең табиб бүлмәсендә икәнегезне онытып җибәрәсез. Гафу. Шулай да сез искиткеч гүзәл. Хәер, сезгә мондый сүзләрне еш ишетергә туры килә торгандыр. Рәхмәт, хәерле яллар сезгә. Шибәр хатын-кызның шундый акыллы булуы сирәк күренеш. Сау булыгыз, Зөбәйдә Дамировна. Сау булыгыз. Сез бу сүзләрне һәрбер хатын-кызга да әйтәсездер. Шулай да бу сүзләрне ишетү рәхәт икән бит. Гөлгенә Халимовна. Гөлгенә Халимовна. Менә нәрсәдә икән бит эш. Ә бит минем дә сезне кадәр күргәнем бар шикелле. Самат? Сен ничек монда? Ә син? Зифа? Фәүзия апа. Мин монда ни при чем. Әйдәгез, милсез генә. Карале. Әйбәт массажистка табып биргәнмен икән мин сиңа. Нигә кирәк иде инде менә бу кәмит? Кәмит? Нинди кәмит? Я нәрсәгә ирештең инде син менә моның белән, а? Качаннан бирле минем арттан күзәтчелек итәсең? Мин күзәтчелек итәм. Самат, син мине бер дә белмисең икән, а? Мин бит
Сиңа бер кемгә дә ышанмаган кебек ышана идең. Ышангач нигә артымнан тикшерергә килдең? А? Сюрприз. Яраткан ирмә сюрприз ясамакчы идем. Романтика имеш. Эх, Самат. Кеше көлдермә зинһар. Ничә ел бергә яшәп каян килгән юлы романтика? Хәзер аңладым, барысы да ялган. Фәзия, син акыллы хатын. Кешеләргә камит куймыйк. Безгә карый башладылар. Карасыннар, мин аңларга тиеш. Нәрсәне? Мин гашык булдым. Аңлыйсыңмы? Шул гына. Гашык булдым. Ә мин? Юк, син мине генә гаепләмә. Син бит минем даруыңны вакытында эчтеңме? Фәлән врачка бардыңмы? Жылы киендеңме? Мин бит синең алдыңда үземнең ил кеше икәнлегемне оныта башлаган идем. Өстәвенә яшьлек. Әйе. Барысына да мин гаепле. Я. Ә киләчәгебезне ничек хәл итәбез? Мин аерылышырга риза. Рәсми якларын кайткач хәл итеп бетеребез. Гафу ит мине. Процедураға жүріп, яш қызларға әйленмәсек ярайын деймі? ЛФК-ға кетеміз қазір? Жоқ, бұлай да бүтін тәнім ауырды. Жоқ. Ой. Біраз хәрәкәтләнергә дә кирәк. Мұнда тәмнәй бір ошап ятып, идәбілер танымаслыққа әйленіп тағын. Кім сөйлейіп, тире білән сүйек кінә. Біраз ит қонса, Мансурың сүйінер кінә еді. Мансур дегеннен шалтыратып алайым әлі өзіне. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Нәрсе болды соң бұ, ә? 2 күн шалтыратам енді, хаман недоступен. Ләгіп болмай. Әлі бірер хал болдым екен. Кім біле, бәлки кісі телефоны батылғандар. Нәрсе сенің үйіңде телефоның жоқ мұны? Шалтырат дейме? Ну, баш сенде білсіне. Алло, Мансур? Кім бұл? Нәрсе? Нендей сіңлісі? Мансурның сіңлісі yok. Мансурны шақырыңыз. Алло! Трубканы ырғыттылар. Ей, Құдайым, нәрсе болды сен, а? Елдің ағарынып кетті. Yok. Ziyan yok. Hazır oldu. Hazır. Qarali, belki vrach chaqirtirg'adi. Yok, kerakmi Gulsina. Mana shunday. Gulsina. Shalashda baxtli bo'lib yashaysi kelgan kunlarim bor edi mening. Tanishlan hali, tanishlan. Нәрсе бірер xotin qiz oldimi ne? Belki shinanda singlisidir. Mansurning singlisi yo'q. Sherbet. Ey, o'zimda endi topdim berir kengash. Tanishlan hali, tanishlan. Niklargina shaltiratding endi shunda. Bu menga ko'pdan yangilik tug'il endi. Endi uyga da olib qayta boshlagan.
Гаилә уйнап йөрәләр бит ятсызлар. Яшь аралары шактый булгач шикләнгән иманы. Ике балабыз бар дигән бала. Мин җүләр бер катлы шуларга сыкланып карап йөрим тагын. Менә аның хатын урында булса, чәчеңдән үстереп йөртирим шул кызыйны. Кызый әле, Саматын күрәсең аны. Шундый хатыны булган көе. Эй, малай, бу ерләрнең бер акылы юк инде. Нәрсә ятырый шуңа сикерәләр. Соң бер кем белән яшиләр. Менә кымнары кыелгач, яшь хатыннар аларга карап утыр дип уйлыйлардыр инде. Хатынына сабырлык бирсен инде Ходай. Бик акыллыга шаган хатыны. Башта бик елады. Тынычландырдым, шәйләр ишердем. Үзем бик тиз кулга алдым. Балалар да бардыр бит әле. Буйга җиткән бер улыбыз, бер кызыбыз бар ди. Әтиләренә ничек аңлатырмын, әтиләрен бик яраталар иде. Ничек бар? Шулай әйтсен. Балалар алдында әтиләрендә начар итеп күрсәтәсе килми бит әле. Кичермәсләр ди. Һаман шуның турында уйлый икән әле. Ай, малай, бигрәк көчле хатын икән. Инде әйберләрен җыеп кайтып китәрме дисәм, кая ул? Ял итеп бетермичә бер кая кайтмыйм. Теләсәләр үзләре китсеннәр ди, белдеңме? Дөрес эшли. Эшләп ул кайтып китәргә тиеш әле. Белмим, нинди ял булыр инде ул аңа. Ире белән сөяркә сөергән бер сукмактан атлавы рәхәт булмас. Ахыры хәерле булсын инде. Тиз генә бирешә торганнардан түгел ул, җаным. Әле бүген кичләр дискотекага чыкмакчы. Ай. Шулай. Кергән кимме? Кергән ким? Хәерле иртәләр, Зөбәйдә Дамировна. Әле 3 көн үтмәде шикелле. Нинди соравыгыз бар, Дамир Кадирович? Исемне дә маңасыгыз хәтта. Рәхмәт инде сезгә рәхмәт. Сезне күрәсем килдеме? Сезне күрмәсәм, дәвалануымның файдасы булмас төсле, Зөбәйдә Дамировна. Анысы инде сезгә. Дамир Кадирович, бу гадәтегезне ташлагыз. Сез нәрсә инде, Зөбәйдә Дамировна? Бу бит хөрмәт йөзеннән генә бара тик. Дамир Кадирович. Әйе. Әгәр ачулануымны теләмәсәгез, башка булай эшләмәгез. Яхшы. Зөбәйдә Дамировна, хәерле көн. Сау булыгыз, Дамир Кадирович. Мин билгеләгән дәваны курсын дәвам итегез. Яхшы. Сау булыгыз, Зөбәйдә Дамировна. Киләсе очрашуларга кадәр. Нигә бу кадәр майлы кыймак йоткан мәченекедә ялтырый бу картлашның күзләре? Белмәм, мин аның күзләренә карамадым. Бу чәчәкләр аның эшеме? Әллә көнләшәсез инде? Беренчедән, сез түгел, син. Икенчедән, яшьләр янында бетерелгән мондый абзыйларны күргәч, әллә нинди анекдотлар искә төшә. Өченчедән, миңа калса ул чәчәкләрне шифаханәдәге бөтен хатын-кызга таратып чыкты бугай инде. Берсе булмаса, икенчесе кармакка эләгер дип уйлыйдыр. Акчасын куяр урын тапмый ахрысы. Нигә сез гел начарлык турында уйлыйсыз? Бәлки аның кешеләргә яхшылык, матурлык өләшәсе киләдер. Сез аны яклыйсыз? Нигә якламаска ди, ул бит минем пациентым. Һәм сезгә аннан бүләкләр алу рәхәтлек бирә. Бүләкләр түгел, чәчәкләр. Аңлашылды.
Mансұрым мақаман. Әшуй. Дұрыс ішесің olmayша. Күймесіне су кіре башлаған ма, ұятсызның. Әлі міңінші тақы шолтырата енді. Кімін аңдытам? Қазір. Ой, сен амында записка тапшырға құшқандар. Кім? Кім? Оқығаш білерсің енді кім екені жаным, давай. Оқы. Кімді? Мұнда мені шырашуға шақырғандар. Қыздар, қайсы? Ғашиғейіңді? Yok, bu sen ойлаған нәрсе түгіл, bu достар шағына. Илнар. Сен шолғалар енді, достларша. Көптен міне деген иріне ілектіріп, мөз құясы орнына, шол жер бетіңе. Енді, бар, әйде. Хава суға бұсына кір, неше беді соңында бірсің. Бізден менімізді фәрчікті кіріп алыр.
Күпме тартырга була инде ул? Иркәлә кичкенә кызыңны. Зифа, минем кайфым юк. Син мине яратмыйсың. Саматик, мин сине яратам дигән. Бәйләнмәледем, Зифа. Минем Саматигыма массаж кирәк. Кирәкми миңа массаж, кирәкми миңа массаж. Барысы да шул синең хатының аркасында. Между прочим, син мине монда ялынып алып килдең. Җин карт-коры авыру арасында ял итеп ятасың килми иде әле. Күрәсең бит, синең белән бәхәсләшергә кайфым юк. Кстати, Фәүзия апа ничего? Вакытын бушка уздыра торганнардан түгел. Син монда полный траурда утырганда, ул анда теге симпатичный ир белән кайнар төн үткәрә торгандыр. Кесәсе дә ул ирнең синекеннән калынрак ташаган. Туктыйсыңмы син, юкмы? Җитте. Фәүзияны син бөтенләй белмисең. Ой, нинди нервный без. Әллә көнләшәсең инде хатыныңнан? Нинди көнләшү инде. Җитте, ябыйк бу теманы. Минем йоклыйсым килә, ярыймы? Мусамат. Минем өчен Милнар. Бүген бөтен нәрсә синең өчен. Утыр. Бу көзге букетны синең өчен үзем җыйдым. Минем көзге яфраклар яратканымны каян белде? Мин әкияткә эләкмәдем, Милнар. Үзеңне әкияттә дип исәплә. Һәм бу әкиятның гүзәле син. Рәхмәт сиңа. Сине күргән мизгелдән мин яңадан яши башладым. Әллә нишләттең син мине, Айгөл? Иң беренче тостны безнең язмышлар кисешкән әлеге изге урын өчен күтәрергә тәкъдим итәм. Чыннан да. Әкиятләр пишмагы бу шифахана. Эш шифаханада түгел. Синде. Илнар. Сине күргән мизгелдән мин яңадан яши башладым. Әллә нишләттең син мине, Айгөл? Мин бу халәтемнән куркам. Курыкма, Айгөл. Мин бер нәрсәгә дә өметләнмим. Бары
Seni yaratırga rüksat et. Bu dürüst түгел. Мен кеудегі қатын. Sen erin bilen baqatlimi? Bu mühim түгел. Мен никахлы қатын. Барсындаңмын. Менің сеңа хақым yok. Инвалид креслосында отырған келеш, сенің кебек қатын қызға өріліні evlерлік екенін аңлаймын. Ғафу ет. Yok, sen meni dürüst anlamadın. Sen köplerden selamedirek. Mene moral yoktan. Invalidlar köpke korkыныш, anlaysın mı? Lekin bizge yaramı. Aygül, sen mena bek керек. Мен күтәргә әзер. Тик юк кына дейме. Yazmışlarga yazgan yalgışlarının kıvırtası bilmem fayda